إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منكم رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحبه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramazan ayında biz näsәшәргә тиеш иң мөһим әйберләр. Әлбәттә, беренчесе ихлас, Аллаһ ризалыгы өчен. Икенчесе Аллаһ Тәгалә кушкан фарызларын. Аның белән рәттән килә сүннәт намазлар. Шулай нәфил намазлар бар. Бар таравих намазлары, витр намазы, төнге намазлар бар. Озакламый килеп җитә Рамазан аеның соңгы 10 көннәр. Анда Кадыр кичәсе була. Кадыр кичәсенә эләксәң, 1000 айдан хәйрлерәк ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни 2 рәкать намазны укысаң Кадыр кичәсендә 83 ел 4 ай килеп чыга ул. Аллаһ Тәгалә синең гамәл дәфтәреңә яза, кабута син 2 рәкать намаз укыдың. 2 рәкать укысаң, 4 рәкать укысаң, 4 рәкать намаз яза. Шулай Рамазан айда киңәш ителә. Аллаһ Тәгаләне еш зикр итәргә. Аллаһ Тәгаләне ешрак аны искә төшерергә. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Я әйюхәлләзина аману зкуруллаха зикран кәсира." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ Тәгаләне бик күп итеп искә төшерегез ди, бик күп итеп зикр итегез ди. Васаббихуху букрата ва асила. Тасбихлар әйтегез ди, иртә белән һәм кич белән тасбихлар әйтегез ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Шулай Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва закирина Аллаһа кәсира ва закират а'адда Аллаһу лахум магфирата ва аҗран азима." Аллаһ Тәгаләне искә төшерүчеләр ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Буламы ир кеше, буламы хатын кызлар. Аллаһ Тәгалә аларга магфират әзерләде ди, һәм биек әҗерләр әзерләде ди. Ягъни кем еш Аллаһ Тәгаләне искә төшерә, кем күп итеп зикрләр әйтә, Аллаһ Тәгалә шушы кешегә биек әҗерләр әзерләде ди, һәм магфиратны әзерләде ди. Магфират Аллаһ Тәгаләнең гафу итүе. Аллаһ Тәгалә шушы кешеләрне гафу итә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу Гайша әйтә, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу нинди гына хәле булмасын, ул һәр хәлдә ди Аллаһ Тәгаләне искә төшерде ди. Һәр хәлдә. Шулай ук Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтә: "Сабақул муфарридун." Аль-муфарридун ди, алар уздылар ди. Аннан сорадылар: "Кем ул я муфарридун, я Аллаһның илчесе?" Кем күп итеп Аллаһ Тәгаләне зикр итә ди. Кем күп итеп Аллаһ Тәгаләне искә төшерә ди. Алар уздылар ди. Ягъни Рамазан ай бер хәзрәт әйтмешли, ул чемпионат мира дип әйтә. Чемпионат мира ул бокс буенча да түгел, футбол буенча да түгел, хоккей буенча да түгел, изгелек җыю буенча. Кем күбрәк изгелек җыеп кала шушы Рамазан аенда? Чөнки бу изгелекнең сезоны булып санала. Мәсәлән, игенчеләрнең теге кем басуда ипиләр, нәрсәләр үстерә, аларның үзенең сезоны бар. Шушы сезонда җыеп алар ипиләр, нәрсәләрне, ашлыкны. Итекченең үзенең сезоны бар, менә кыш көне. Умартачының үзенең сезоны бар. Шушы сезонда җитешмәсән, син шушы балдан да мәхрүм калырга мөмкин, итектән дә мәхрүм калырга мөмкин, акчадан да мәхрүм калырга мөмкин. Шулай ук Рамазан ай ул изгелек җыюның сезоны булып санала. Кем шушы Рамазан айда тырышмый икән, ул күп
нәрсәләрдән мәхрүм кала, күп изгелектән мәхрүм кала, күп әҗирләрдән, күп саваплардан мәхрүм кала. Кайчан без аны белә алабыз? Кыямәт көндә. Бу дөньяда кеше белмәскә дә мөмкин, шушы изгелектән, шушы теге әҗирдән мәхрүм калды дип. Чөнки кыямәт көндә генә кеше белә алачак, Аллаһ Тәгалә аны бүләкли башлагач, кеше үкенер. Мин дә бит Рамазан айда Аллаһ Тәгаләне искә төшерә ала идем дип, зикрләр, тасбихлар итәр алыр идем дип, намазлар, таравихка килер ала идем дип үкенер кеше. Кыямәт көндә бөтен кеше үкенер дип килә. Имансыз кеше үкенер, нишләп мин иман китермәдем дип. Иманлы кеше үкенер, нишләп мин күбрәк изгелекләр җыеп алмадым дип. Шуның өчен безнең форсатыбыз бар икән, Рамазан айда күбрәк изгелек җыярга, күбрәк изгелек җыеп калырга кирәк. Шушы изгелекләрнең иң зурлары булып санала Аллаһ Тәгаләне искә төшерү, зикр итү, тасбихлар әйтү, тасбих субханалла дип әйтү, хамд әйтү, әлхәмдүлилләh дип әйтү, Аллаһу акбар дип әйтү, ла илаха илляллаһ ешрак шушы сүзләрне әйтү, ла илаха илляллаһ вахдаху ла шарика лах, ва лахул мульку ва лахул хамду ва хуа аля кулли шайин кадир. Шушы сүзләрне ешрак әйтү, салаватлар әйтеп йөрү. Дәвам итәбез иншалла. Шулай ук Рамазан айда киңәш ителә күп итеп Коръән уку. Коръән укыган өчен әҗир бирелә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, кем дие Аллаһ Тәгаләнең китабыннан бер хәрефен укыса дие, аңар бер изгелек языла дие. Бер изгелек ди ул савапка тиң була дие. Мин әйтмим ди алиф лам мим бер хәреф. Алиф бер хәреф, лам бер хәреф, мим бер хәреф ди. Менә Рамазан айда бигрәк тә киңәш ителә күп итеп Коръән уку. Риваиятларда да килә кайбер кешеләр Рамазан айда Коръәнне бер тапкыр укып чыкканнар. Кайбер кешеләр Рамазан айда 3 тапкыр укып чыкканнар. Кайберләре 5 тапкыр, кайберләре 7 тапкыр. Кайберләре хәтта 30 тапкыр укып чыкканнар. Иң көчлеләре 60 тапкыр укып чыкканнар Коръәнне Рамазан аенда. Яки шитай көне 2 тапкыр укып чыгу. Иртә белән буламы, или кич белән буламы, менә шулай Рамазан аенда алар 2 тапкыр Коръән укып чыкканнар. Элекке заманда шундый кешеләр яшәгәннәр, Абу Ханифа дигән, Имам Шафиғи дигән. Алар Рамазан аенда шулай 60 тапкыр укып чыкканнар Коръәнне. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, иқрa'ул Коръән. Коръәнне укыгыз ди. فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Дисектә Коръән кыямәт көнендә ди ул шафагатьчы булачак ди, Коръәнне укучыга шафагатьчы булачак ди. Ягъни кыямәт көндә аның өчен яклыячак. Ул мине укыды дип, ул шаһид булачак кыямәт көнендә. Шулай ук Рамазан айда бигрәк тә киңәш ителә дәгъват кылырга. Дәгъват ул дингә өндәү. Мәчеткә чакыру, дингә өндәү, намазга өндәү, ураза тотарга өндәү. Без шушы изгелек белән Аллаһ Тәгаләгә якыныябыз. Үзебезнең семьяны дингә өндәү, хатынны, балаларыбызны, внукларыбызны, үзебезнең күршеләребезне дингә өндәү. Өндәү ысуллары күп. Можно тел белән өндәргә, можно аларга телефоннан җибәрергә бер нәрсә, можно берәй китап бирергә укырга. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, "Фаваллаһи лиан яһдиллаһу бика раҗулан хайрун лака мин хамрин нагим." Аллаһ белән ант итәм дие. Әгәр дә синең аркылы дие, берәр кеше туры юлга басса дие, бу синең өчен дие, кызыл диягә караганда да хәерлерәк ди. Элекке заманда аларның бик кадерле товар булган дияләр. Атлар, дияләр, чөнки ул транспорт булган. Шуларның арасында иң күркәм дияләрнең берсе саналган кызыл дия. Бүгенге көндә ул бик кыйммәтле машина кебек.
Mercedes bulamı ol, Jeep bulamı ol, bик кыймматлы машина кебек ди. Әгәрдә берәр кеше безнең аркылы дингә килсә, шу иң кыймматлы машина караганда да хәерлерәк ди. Шулай ук Рамазан айда бигрәк тә киңәш ителә үзебезнең телләребезне гайбәттән саклау, намимадан саклау, ягъни яла ягудан саклау, фахиш начар сүзләрдән саклау, сүгүдән саклау. Чөнки ул Аллаһ Тәгаләнең ачу чыгара торган сүзләр. Сүгүнү Аллаһ Тәгаләнең ачу чыгара торган сүзләр. Гайбәт Аллаһ Тәгаләнең ачу чыгара шушы кешегә. Бигрәк тә шушы үзебезнең телләребезне Аллаһ Тәгаләне искә төшерүне, ягъни зикр тасбихлар әйтүгә ияләндергә кирәк. Ягъни чем күбрәк син Аллаһ Тәгаләне зикр итәсең, тем әзрәк син гайбәтне сөйлисең. Гайбәтнең мәгънәсе Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, синең дин кардәшең буны искә төшерү ди. Ул монда түгел, отсутствующий, ул монда түгел, син аның искә төшерәсең, һәм ул искә төшерү шушы кардәшкә шамый ди. Ягъни менә шушы гайбәт була ди. Берсе сорый, хакын сөйләсәң ди. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, хакны сөйләсәң ул гайбәт була ди. Әгәр дә ул аңа шамаса ди. Вот представим, без монда юк. Безнең турында сөйлиләр монда, бер нәрсә безнең турында. Безгә ул шамас иде, без аны ишетсәк шамый, безгә шамый. Менә бу гайбәт санала инде. Бу гайбәт. Шуның өчен аның гөнаһы зур. Чөнки без кешенең авторитетына кагалабыз, намусына кагалабыз. Аның кешеләр арасында авторитеты төшә һәм намусы төшә. Бигрәк тә гөнаһы арта дин әһелләренә тел тидерү һәм теш тидерү. Ни өчен шулай? Чөнки дин әһелләре алар кешеләрне мәчеткә әндиләр, дингә әндиләр. Әгәр дә дин әһелләренең дәрәҗәсе төшсә, ул вакытта ул халыкны дингә әнди алмый. Шушы гайбәтнең гөнаһы аның тагында күбәя. Менә бу Рамазан айда күбрәк шушы үзебезнең телләребезне кулланыйк, зикр итүдә, гайбәттән саклыйк үзебезнең телләребезне. Бер вакыт Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи янына ике кеше килә. Ике кеше килә дә исламны кабул итәләр бер үк вакытта. Берсе вафат була сугышта. Икенчесе вафат була 1 елдан соң аннан соң инде. Сугышта түгел. Бер сахабасының төшенә күрә соңарак вафат булганы җомгага иртәрәк керә. Ул килә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи янына исрый нишап шулай ди. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ул әйтә, ул бит инде 1 елга күбрәк яшәде ди. 1 елга күбрәк яшәгәч, 6000 рәкъәгать фарыз намазга ул күбрәк укыды ди. Аннары сүннәт, нафил намазга ул күбрәк укыды ди. Бер Рамазан айга ул күбрәк ураза тотты ди. Шуның өчен аның арасы ди, җир белән күк арасы ди. Менә кешенең 1 ел күбрәк яшәве, әгәр дә ул изгил кыла икән, намазлар укый икән, аны өчен озын гомер хәерлерәк икән. Кемгә озын гомер начар, кем гөнаһлар кыла икән, ул күбрәк яшәгән саен гөнаһлар җыела аның. Кем изгилек кыла икән, аның күбрәк яшәгән саен аны изгилеге җыела, шуннан савабы күбрәк була. Субханакалла ва бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Вассаляму алейкум. إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين ورحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين أمراء الماضين الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات منزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وعز وأجل وأعظم وأتم وأكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.